Без просто белергә тиеш татар телен. Без Татарстанда яшибез, безнең дусларыбыз татарлар. Тем более туган тел белән сөйләшсәң, бөтен кешегә приятно була. була. Во-первых, во-вторых, безнең государственный язык. Минем ике малаем тоже чип-чисто сөйләде татарча. Могучий язык, потому что могучая нация. Мин татар авылларында, например, халык белән сорашканда, мин татарча сөйлим. Сход гражданнарын татарча алып барам. Ә чуваш авылларына мин чувашта сөйлим. Чуваш, то есть чуваш телендә алып барам. Беләсеңме син татарча, белмисеңме, андый сорау беркем дә бирми. Син, например, татарга может чувашча сөйләргә можно, а татар чуваш. Син наоборот ответно үзгәртсә. Ну, то есть бездә андый бүлешү, әдәбият теленә алай укымаган. В целом это чисто вот мин урамда өйрәнгән или дуслар белән сөйләшкәндә өйрәнгән. Ну, для меня это очень важно, что я знаю татарский язык, что я говорю, что мои дети тоже знали татарский язык. Минем малайларым прям чувашча да чип-чисто сөйлиләр, потому что туган телне алар, телне алар белергә тиеш. Ну, туган, туган телгене белмей кирле, туган телгә пирен азат изем, азан изем, ул телгә бәгаласына. Ачасене дә өйрәтмәле. Туган телне белергә кирәк. Безнең әбиләр, бабайлар шул тел белән, тел белән сөйләшкән. И без балаларны да өйрәтергә тиеш.